Hayırlı kешсіз Müslüm телевидениесі тапшыларын қорайсыз жаңалықлар шығарылышы білен студияда мен Римма Авзалова жерлігі бізде болған уақиғалар турында қысқаша. Кеше район хакимиятының актлар залында юл харакаты еминлігін тәмин ету бойынша Хөкүмәт комиссиясының күшме отырышы узды. Отырышта Татарстан Республикасы министрлар кабинеті аппараты жетекшісі Шамил Гафаров, Татарстан Республикасы ішкі эшләр министрі Артем Хаколин катнашты. Жиылышта сүз район юлларындағы вәзгият хәлитәсе мәсьәләләр һәм проблемалар хакында барды. Толырак Лилия Шәймиева репортажында. Әбит ойлап қарасаң, жерлігімізде соңғы елларда юлларда иминлігін тәмин итү юнәлешендә күп эшләр эшләнде. Җирле билгеләнештәге 237 километр юл төзелде. 33 миллион сумга 46 километр озынлыкта тротуарлар эшләнде. Район үзәгендә 15 миллион сумга 7 светофор куелды. Муниципаль программа средстволары хисабына ясалма резина колкулыклар урнаштырылды. Безнең быелгы елның 9 айлыкта инде әйткәнчә юл хәрәкәтләр саны кискен артып китте. Башка алдагы еллардан чагыштырганда быелгы 9 айда безнең 14 юл хәрәкәтләре теркәлде. Шуларда 5 кеше һәлак булды. Һәм 17 кеше инде төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алды. Үткәрелгән масса күләм рейдлар вакытында бик күп исерек шоферлар тоткарланган. Ораларында җитәкче пост биләүчеләр дә аз түгел. Больше скажу, читая документ, сверили ваших приборов алкотестера, выявлено 8 фактов несоставления административных материалов при положительном результате экспресс-теста. Но прокурор здесь и в большом счету дело пахнет должностным преступлением. 8 фактов. Это 40 с копейками фактами у вас выявлено вашими сотрудниками, плюс 8 куда-то потерялось, непонятно куда. Вот все причины. Халыкның оңына барып җитәр өчен башка ысуллар кулланып карарга кирәк. Шамил Гафаров үтемле чара буларак исерек килеш тоткарланганнарны җирле телевидение, радио, сайт аша яктыртып барырга, исерекләрен фотоларын газетада бастырырга кирәклеген искәртте. Үрнәк булып Муслим районы күп районнар өчен, күп программалар буенча. Но менә бүгенге көндә бу сорауда Муслим районының эшләре әле бик күп. Biz qaradıq nəticələrini 19-cu ilin, 20-ci ilin, 19-cu ildə Müslim rayonunun bu məsələlər boyunca nəticələri bir qeybət edir. Bir yıl içində situasiya özgərgən, nə üçün özgərgən, niyə bu məsələlər kilib çıxqan, niyə isiriklər rolda jirəyini. Şu nəticələrini bugün biz mında сөйләштек. Халык хәзер тормышка җиңел карап, үз көенә генә яши башлады. Ярый әле ул өендә генә бәйрәм итсә, спиртлы эчемлекләр кулланып, руль артына утырган шофер Газраилга тиң. Халыкны айнытырга иде, ләкин чат саен алкоголле эчемлекләр сатучы кибетләр ачылып торганда, бу мөмкин хәл микән? Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате тармагы алдынгыларын хөрмәтләү тантанасы район мәдәният йортында үтте. Анда авыл хуҗалыгы формированиелары һәм эшкәртү сәнәгате тармагы алдынгылары, инвесторлар, хуҗалык җитәкчеләре һәм белгечләр катнашты. Тантанадан Әлфинур Нугманова репортажы. Районның авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате тармагы алдынгыларын олылау быел тук башаклы иген кырында узгандай булды. Һәрхәлдә район мәдәният йорты сәхнәсе шулай бизәлгән иде. Үзешчәннәр дә игенчене, авыл хезмәтчәнен туган ягыбызны данлап җырлады. Әлеге тема биюләрнең сюжет линиясында да кызыл җип булып сузылды. Башкача булу мөмкин дә түгелдер, чөнки мөслимлеләр чын мәгънәсендә мактауга, олылауга лаек. Авыл хуҗалыгы тармагында соңгы 5 елдагы соннарга гына күз салсаң да бу ачык күренә. 2015 елда район буенча бөртекле культураларның тулай җыемы 80 мең тонна тәшкил итсә, быел бу күрсәткеч 155 мең тоннага җитте. Районның җитештерү тармагында авыл хуҗалыгы продуктлары 60%-ка якын урын алып тора. Мөслим авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү, тармакка инвестициялар җәлеп итү, хуҗалык итүнең кече формаларын үстерү буенча республика күләмендә беренче унлыкта бара. Эшләгән эшләребезнең куанычын күреп, тәннәребездә шифа биреп, җаннарыбызга тынычлык булып, матурит барыбызга да иман нуры белән матурит барыбызга да тормыш кылырга насыйп булсын. Алла Таала үз рәхмәтеннән калдырмасын. Тагын бер тапкыр ихлас күңелдән зур рәхмәтемне җиткерәм. Киләчәктә дә шушы җирлегебезнең хезмәте белән горурланып, матурит барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Әлбәттә инде бәйрәм бүләксез була алмый. Туган агрофирмасы генераль директоры Рәдиф Габидинов авыл хуҗалыгы тармагын үстерүдәге хезмәте өчен Татарстан Республикасы министрлар кабинетының рәхмәтенә лаек булды. Без инде быел шулы хлеб җәмгыятенә 12 мең тоннадан артык будай тапшырдык. Алар барысы да 3нче класслы. Безгә куелган үзебезнең бурычка ирештек дип әйтәсе килә. 8 меңнән артык тонна орыш тапшырдык.
Общий жиған уақытта біз енді өзімізге қойдық яз күні өксешкенде 10% өсіш тәкдім етерге деп біз бұл планға жетістік. Біз ұтқан жыл біз алған болсақ 30.500 тонна епей, біз 34.000 тоннадан артық епей жеп алдық. Районыбызның авыл хуҗалыгы тармагын үстерүдә узак еллар намуслы хезмәт куйган өчен дистәгә якын хезмәт алдынгысы Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. Алар Туган як агрофермасы баш бухгалтеры урынбасары Лейсан Фәрхетдинова, Мөслим сөт комбинаты бухгалтеры Клара Вагызова, Фаиза кооперативы лаборанты Алсу Габдуллина, Август Мөслим җәмгыяте механизаторы Гөлүс Мадышин, Намус җитештерү компаниясе идарәчесе Эмиль Кашафетдинов, Авзалов крестьян фермер хуҗалыгы механизаторы Виталий Сиваков, Исламов крестьян фермер хуҗалыгы шоферы Ринат Фәрдиев, Нуртдинов хуҗалыгы механизаторы Александр Петров. Безнең Фаиз кооперативы сөт җибәрү, сөт продукциясе ясауга шөгыльләнә. Күләмдә май җитештерәбез, кефирлар, тотлар, йогуртлар ясыйбыз. Безнең бүләкләгәннәр өчен бик зур рәхмәт. Ел дәвамында басу кырларда һәм терлекчелек тармагында фидакар хезмәт куеп, югары нәтиҗәләргә эрешкән авыл эшчәннәре район башлыгының мактау грамотасы һәм рәхмәт хатына лаек булды. Бик әйбәт булды, бик әйбәт булды, концертлар курадык, бик зур рәхмәт. Мондай зурлаганга безне бик әйбәт булды, бик яхшы булды. Коронавирус инфекциясыннан саклану максатында тантанага башка еллардагы кебек авыл хезмәтчәннәре күпләп чакырылмаса да, бәйрәм үз югарылыгында үтте. 40 елдан артык авыл хуҗалыгы тармагында хезмәт куйган Гөлсинә апа Гаязова үзләренең эшен лаеклы дәвам итүчеләр булуына сөенүен яшерми. Уңышлар бик күп. Яңа инвесторлар районда, игенчелек, терлекчелек тармагында менә яңа комплекслар үрәзмәттә халка. Бу инде шатландыра. Зур рәхмәт. Киләчәктә инде безнең эшне дәвам итүчеләр бар район алдынгы урыннарга тагы да күтәрелер дип әйтәсем килә минем. Әлфин Нурманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Басу кырларда эш төгәлләнде, тик ындыр табакларында икмәк чистарту киптерү әле дәвам итә. Алдагы репортаж Туган як агрофермасының ындыр табагыннан. Туган як агрофермасының Түбән Табын авылындагы элеватор комплексында көнбагыш эшкәртү дәвам итә. Көнбагыш альфа агрегаты аша чистарту узып, ашлык киптерү комплексына озатыла. Тәүлегенә биредә 100 тонна көнбагыш киптерелеп чыгарыла. Подсолнух көнбагыш проблем шөгыльләнәбез. Скрап җибез, стройка бара. Яңа сушылка төзелә. Көннәр әйбәт булсын. Машларны әйбәт кенә җыйып алырбыз. Бүгенге көнгәчә Туган як уңганнары 1000 тонна көнбагыш киптереп өлгергән. Бу елны барлыгы 3000 тоннага якын көнбагыш җыеп алган булганнар. Якын башлады конуга. Время рабочий. Саклаватта. Елда киләсенә быел гынамы? Юк, елда инде. Бар вакытында. Түләү ничек сезнең? Түләү. Маринлар бирек. Элеватор комплексы территориясында яңа ашлык склады төзелеше бара. Эшләрне кыска срокларда төгәлләргә уйлыйлар. 8000 тоннадан артык ашлык сыйдырышлы бина булачак ул. Ашлык киптерү комплексы төзелеше төгәлләнгән. Җитәкчелек хәбәр итүенчә, биредә 200 тоннага якын ашлык киптерү мөмкин булачак. Комплекска 4 секциялы яңа үлчәүләр алып куелган. Ындыр табагы эченә бетоннан юл җәелгән. Кыскасы, агроферма яңалыкка йөз тотып, үз эшчәнлеген алып бара. Елдан-ел яңа комплекслар сафка баса, яңа җиһазлар кайтарыла. Эшчеләргә күңел биреп эшләр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шулай булмаса, чит районнардан да безгә килеп эшләмәсләр иде. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Районда кышчылык белән шөгыльләнүче фермерлар саны артканнан арта бара. Илгиз Зиннуров җитәкләгән крестьян фермер хуҗалыгы да моннан 3 ел элек шушы юнәлештә эш башлап җибәргән иде. Хуҗалыкта эшләр торышы белән безнең иҗат төркемендә танышып кайтты. 2017 елда Метрей авылындагы буш торакта эш башлап җибәрә фермер. Беренче сезонда ук 30 меңнән артык бройлер җебие, йомырка тавыклары һәм үрдәкләр үстереп сата. Эшчәнлеген тагын да киңәйтү нияте белән Татбүләрдә һәм Үрәзмәттә 5 торак сатып ала. Алардагы сөт җитештерүгә килгән системаны тулысынча үзгәртеп, газ, электр, су кертәләр һәм вентиляция җайланмасы килүләр. Бүген инде үстергән кышкыртлар саны эш башлаган елдагыдан 5 тапкырга артып киткән. Инде хәзерге моментта бар кызыл несушка и чуар несушкалар инде алар берсе
Доминант деп атала инде, берсе инде обычный кызыл тавык. 2 партия тавык өстүрүп сатып була. Инде тырышкан шаракта 3 нөдө эшлеп була. Но өзүнүн жайшылыклары бар. Мына ошо күзгө чыккач бик сатуу кими, аны районда расходлар арта, үскөн сайын көбүрөөк ашый. Фермер хуҗалыгы киңәйгән һәм кышкыртлар саны тагын да арткан сайын билгеле эшләрдә катлаулана бара. Илгиз Илгизарович әкренләп тәҗрибә туплый, башка фермерлар белән киңәш табыш итешә. Тармакка кергән инвестиция күләме дә артканнан арта бара. Катнаш азык ясау өчен мини-завод сатып алганнар. Үрәзмәттә автотранспортны дезинфекцияләү өчен дисбарьер ясаганнар. Тораклар урнашкан мәйданны әйләндереп алып, айрым капкадан кирү урыны ясарга киришкәннәр. Бүген Тотбүләрдә су системасын автоматка көйләү бара. Илгиз Зиннуров киләчәктә тораклар санын арттыру түгел, тармакны технологик нигезгә көйләү уе белән яна. Чыгымнарны киметәчәк технология белән эшләгәч. Инде ул урын санында киметәчәк, теге квадрат метрга күбрәк тавык керәчәк. Шуңа күрә анда ризыкка да экономия, газга да экономия, электрга да экономия, бүтән әйбергә экономия керә. Авыллардагы бушап калган терлек торакларының шулай кулланышка керә баруына җирлек башлыкларыннан да ныграк сөенүче бар микән? Исәнсев җирлегендә генә дә соңгы 2-3 елда 6 кышчы фермер эш башлаган. Ташландык җир булса рәхәт булмас үтеп китүләр. Менә рәхәт, алар байысыннар, байыгач алар барыбер җирлеккә ярдәм итәләр. Менә нинди генә бәйрәм үткәрсәк тә, дини бәйрәмнәр үткәрәбезме, сабан тилават үткәрәбезме, необходимость килеп чыга бит инде финансовый яктан. Кемгә барыйм? Аларга барам инде мин. Менә ярдәм итеп торалар, Аллага шөкер, рәхмәт. Ит җитештерүдә зур урын алып торучы кышчылык тармагы әнә шулай үсештә. 2013 елда районда нибары 9 кышчы фермер теркәлгән булса, бүгенге көндә җирлегебездә 30 кыш үрчетү мәйданчыгы эшли. Якын арада тагын 2 мәйданчыкта эш башлау планлаштырыла. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимнең банк урамында ярминкә гөрләде. Өлкәннәр 10 көнлек уңаеннан оештырылырга тиешле чараларның күбесе коронавируска бәйле кичектерелсә дә, ярминкә үз вакытында үткәрелде. Әлеге чара ачык һавада үтә, чөнки өлкәннәрнең күңелен күрергә теләп, табигать анабызда көннең моторны бирде. Ярминкәләрне халык көтеп ала. Биредә кирәк-яракны кибетләрдән эзләп йөрмичә, бер урында алырга мөмкин. Аннан ярминкәдә продукция гадәттә арзанрак бәядән сатыла. Чөнки җитештерүчеләр товарны арадашчыларсыз үзләре тәкъдим итә. Туган як агрофирмасы алып чыккан тонна итен халык чират торып алды. Агрофирма өлкәннәргә чәй табыны да әзерләгән иде. Бардык өлкәннәрне худсикләп бәйрәмнәре белән аларга сәламәтлек, уңышлар, семья бәхетләп каласы килә. Без инде һәр вакытта да шундый ярминкәгә теләп катнашабыз. Безнең агрофирма бүген алып чыкты тонна ите, печән, һәм инде без бүген өлкәннәребезне үзебезнең кушыбызда чәй эчәргә чакырабыз. Төрле чәчкәдән җыелган балалар, донник бала да бар, төрле чәчкәдә урман бала. Мин үзем игенченеке. Атлас ягында тора умырталар, урманда торалар. Менә 320 тәңкә ди. Ә ничә сум булырга тиеш? Бей элексендә саттылар, 300 сумга саттылар. Менә онсы теге нәселле иткә үсә торган үгетләр саттылар менә. Рузавиктан алып килде. Я бу ел менә булар алып килгән 320 тәңкә ди. Бик әйбәт. Оештыруларына рәхмәт. Бар да бар, кирәк әйберләр барсы да бар. Рәхмәт. Үзегез ни алырга чыктыгыз? Мин әзрәк ит алырмын дип чыктым. Күптән көткәнлек ярмарканы, осенний ярмарка бик әйбәт, итләр чыккан, итләр алдык. От итен, сыйыр итен. Рәхмәт администрацияга. Август Мөслим агрофирмасы ашлык сатты. Алдан җыелган заявкалар нигезендә арба, будай, борчакны өлкәннәрнең өйләренә илтеп бирү оештырылды. Ит, козылык эшләнмәләрен дә яратты халык. Балык, сөт ризыкларын сораучылар булды. Үзебез күрмәсәк тә ярминкәне оештыручылар бу көнне сөт ризыкларының да сатылуын әйтте. Ярминкә яхшы оештырганнар. Бар әйбердә бар, сатучылар да бар, алучылар да бик күп. Мин төп чыгымында ысыланган колбасаларга алып киләр Кәүҗәк авылыннан. Бик тәмле, баразга да алуын икән. Авыз итеп карагыз. Сөт юк, мен әйтәм, сөт эзләп чыккан юк. Менә сөт юк, бик әйбәт, ярмарка бай сөте юк. Ул ит күп, май күп, көн җылы, угыркыларны бетерделәр. Bütün eyir var. Aşarga kup, baksın yerine beyler. Allah'a şükür. Şu beyram gel bulup dursun. 15 güngə bir bulsa da, uyuşturucularga rəhmət.
барсына да көтілген ярминке бұл. Чөнки күптәннән инде матур көннәр бара, ярминке юк. Өлкәннәргә, кешеләргә инде барлык уңышларын җыйгаштан чыгып керергә мөмкинлек була бит. Бик рәхмәтле мен оештыручыларга, менә һәркем үз кирәген ала, бик матур оештырылган. Көннәр матур тора, ел көз матур килде, уңышлар бик уңды. Ярминке бик бай, шушылай ярминкеләр булып торсын, свежий итләр саталар, җимешләр саталар. Әйбәт матур булган, бөтен әйбер бар. Нәрсә җитми? Бар әйбердә җиткән кебек. Менә безгә белмим таң, бүтән кешегә ничектер. Әйбәт. Ярминке бик әйбәт, илләр тынычлык булсын, дөньялар имин булсын, шушылай яшәргә язсын. Район башлыгы Рамил Муллин өлкәннәрне бәйрәм белән котлады. Өлкән буын ярминкәләрне ешрак үткәрүне сорады. Ихлас күңелдән аларга рәхмәтле. Һәм инде нәрсә әйтәсем кирәк? Киләчәк тормышларыбыз имин булса инде, шушы инде тормышыбызга Аллаһның бер сынавы килгән шушы şiirlerimizin исән-имин үтәргә насип булсын. Аллаһ Тәала һәрберебезгә инде шифа бирсен, иминлек бирсен, җиребезгә бәрәкәт булсын. Кыскасы, сәүдәгәрләр бик күп булмаса да халык ярминкәдән канәгать калды. Шулай булмый ни. Өлкәннәр өчен мондый чаралар күптәнге танышлар белән очрашу, күрешү, аралашу урынында бит әле. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Район мәдәният йортында узган бәйрәмдә бер төркем укытучыларга хезмәттәге казанышлары өчен Татарстан Республикасы Мәгариф министрлыгының район башлыгының, район мәгариф идарәсенең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Гимназиянең татар теле һәм әдәбият укытучысы Эльмира Тимергалиевага Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы дигән мактаулы исем бирелде. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева сюжетында. Укытучы ул балалар өчен дә, ул әти дә, әни дә инде. Укытучы аерым хөрмәткә ия кеше элегелектән. Аларны инде без алардан әти-әнидән караганда катырак куркып, ул курку дигән сүз шул хөрмәт дигән сүз булган инде. Менә инде һәр заманлар бар, бер нинди генә булса да, укытучылар алар үз эшләренә тугры булып калып киләләр. Нишләп безнең тәрбия һәм укытучылар бәйрәме ул аерым үтә микән? Чөнки инде тәрбия биргәндә укытмыйча булмый, укытканда тәрбия бирмичә булмый. Шуңа инде чын күңелдән минем бүген укытучыларны гына түгел, тәрбиячеләрне дә шушы профессиональ зур бәйрәм белән котлыйсы килә. Безнең өчен янып яшисез. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен Түбән Табын интернат мәктәбендә 84 бала тәрбияләнә. Мәктәпнең тарихына күз салсак, Тугелде интернат мәктәбе 1971 елда ачылган. 2011 елда мәктәпне Ташлыяр авылына күчерәләр. 2016 елда ул капиталь ремонттан соң Түбән Табын авылына күченә. Мәктәптән Лилия Шәймиева репортажы. Түбән Табын мәктәп-интернаты сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгәнләргә башлангыч төп гомуми белем бирә. Мәктәптә физик мөмкинлекләре шикләнгән, нигездә психик үсеше тоткарланган балалар укый. Интернат мәктәптәге 84 баланың 71-е интернатта яшәп, 11-е сәламәтлек мөмкинлекләреннән чыгып, индивидуаль программа буенча өйдә белем һәм тәрбия ала. Алардан 9 класс комплект тупланган. Сәламәтлек мөмкинлекләреннән чыгып программалар төзелә. Әлеге программалар буенча без балаларыбызга белем һәм тәрбия бирәбез. Әлбәттә, тәрбия өлкәсенә килгәндә без инде барлык юнәлешләрне дә куллашларга тырышабыз. Иң мөһиме, безнең интернат мәктәбебезнең төп бурычы ул әлеге укучыларны мөстәкыйльлек тәрбияләп, социаль тормышка әзерләү.
Mümkünlükleri şekli balalar, gadi balalar kıbığı üzlerinin ezirlik derecesi, seletlere, mümkünlükleri boyunca bütünleytirliler. Bu balalarını sögüp erlep gine uzun tilegen neticelerge irişip bulmay. Onlarının her birisine yoğun kilip, uz etip sileşsen gine, onlarının tilini anlap bula. Hem en mühimi onlarını şın köngülden yoratırga kerek. Balalarının selametligi birinci orunda. Ten temperaturaların ölçeği, onlarının hali bile doimi kızıksını. Oğuru toralgan vaqtda soqlıq şaraların koru sistematik rövüşte başqarıla. Her bir сотрудник işe келгәчтендә bir кат фильтр аша үтә. Без аларның бесконтактлы термометр белән һәр берсенең дә температураларын үлчәйбез. Һәм һәр bir сотрудникны көнгә 3 тапкыр маска алыштырырлык итеп, маска белән тәэмин итәбез. Безнең мөмкинлекләребез бар, җитәрлек күләмдә маскалар кайтарылган. Һәм антисептиклар, дезинфекциялар бүгенге көндә җитәрлек күләмдә. Укучыларны киләчәк тормышка әзерләү интернат мәктәбенең төп бурычы. Сталь эше дәресләрендә укучылар иратлар өчен кирәк булган агач эшкәртү күнекмәләренә өйрәнәләр. 33 ел хәзер шушы интернат мәктәптә хезмәттән физкультура ясарып бара. Һәм инде балалар инде физкультура ярышларына төрле ярышларга барабыз инде. Алай республика зона ярышларында анда да бик уңышлы чыгып ясыйбыз. Һәм инде хезмәт дәресләрендә инде буларга хезмәт күнекмәләре бирергә тырышам инде. Балалар хезмәт физкультура дәресләрен бик яраталар. Үзләре тәнәфескә чыгарып булмай. Мәктәп-интернаттагы балаларның буш вакытларын тагында файдалырак үткәрү максаты белән йокы корпусында махсус ял итү уен бүлмәләре булдырылган. Бүлмәләр өстәл уеннары, уенчаклар, мотор балалар әдәбияты, кирәкле җиһазлар белән тулыландырылган. Игенәчеләр ярдәме белән уку корпусындагы тоз бүлмәсе гала камерада ясалган. Кыскасы уку һәм яшәү өчен биредә бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Балаларның һәммәсенә тигез итеп ярату бүлеп бирә алырдай коллектив туплануы интернатның иң зур уңышы булып тора. Лилия Шаймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. 14 яшы тулган балаларга паспорт тапшыруу Мөслимдә тантаналы формада уза. Тәбрикләүләр, бүләкләүләр белән үрелеп бара. Паспорт тапшыруу тантанасы бу юлы Батырлар йортында үтте. Шараны туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре алып барды. Музей хезмәткәрләре балаларны паспорт тарихы белән таныштырды. Шәхесне раслаучы беренче документ Россиядә 18 гасырда гамәлгә керә. 1719 елда Петр I указы белән рекрутлар йөкләмәсе һәм җан башыннан салым кертелүгә бәйле йөрүче грамоталар кертелә. 1906 елда Россиядә шәхесне раслаучы бердәм документ кертелә һәм ул паспорт кенәгәсе дип йөртелә. 1932 елда яңа документ формасы һәм аңа таләпләр нормативы гамәлгә керә. Паспортны алу тәртибе бар, ул инде 3 төрле алына. Беренчесе временная прописка, постоянная прописка һәм по месту обращения. Безнең инде күпчелек халык постоянный прописка имеет, димәк, үзенең шушы төгәл урын җиреннән алып паспортны. Икенчесе вакытлы шәкергән чагында аның паспортына штамп сугылмый, ләкин ул барыбер шул шәһәрдә, мәсәлән, шул шәһәрдә әгәр бүген көндә укый икән, ул шуннан ала. Һәм инде по месту обращения дигән бар. Бу көнне 11 балага паспортлар тапшырылды. Паспортлар белән бергә укучыларга Бердәм Россия партиясының Яшь гвардиясы исеменнән шәхесне раслаучы документка тышлыклар тапшырылды. Гражданлык хәлакәтләрен теркәү бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова да егет-кызларны котлап истәлек бүләкләре таратты. Бүген укучылар үзләренә бик әһәмиятле документ Россия Федерациясе гражданы паспортын алдылар. Без дә үзебезнең бүлек исеменнән аларның шушы вакыйга белән котларга кирдек. Шын көңелдән балаларны тәбрик иттек һәм бүләкләр тапшырдык. Мөслимдәге миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина паспортның әһәмияте турында сөйләде, әлеге документны саклап тоту кирәклеге турында искәртте. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Матур итеп яшәүләре белән үрнәк гаиләләр баралар җирлегебезнең йөзе күрке булып тора. Әмәкәй авылыннан Ләйсән һәм Таһир Фәрраховлар гаиләсе дә шундыйлардан. Ләйсән ханым кул эшләре белән дә шөгыльләнә. Фәрраховлар гаиләсе белән Лилия Шәймиева танышып кайтты. Ләйсән белән Таһир Фәрраховларны авылда уңган гаиләләрнең берсе диләр. Шулай булмыйча, ихата тутырып мал-туарын, кыш-кыртын тоталар, кул эшләре белән дә шөгыльләнәләр, актив тормыш рәвеше алып баралар. Ләйсән тегү, чигү, бәйләү белән кичкенәдән шөгыльләнә. 12 яшендә инде ул әнисенең бер туганына мендәр тышлыклары чигеп бирә. Кул эшләренә хирыслык аңа әнисе Светланадан күчкән. Үсмер вакыттан шөгыльләнә башладым. Кул эше ничек нәрсә бирмәсен инде җан тынычлык бирә, рәхәтлек бирә. Тагы нәрсә дип әйтим инде. Әнием дә шул кул эшләре белән шөгыльләнде инде минем. Аның дәвамы. Шуны дәвам итү инде менә миндә. Кызым да шулай үзем кебек кул эшләре белән әйбәт шөгыльләнә.
Соғым сыйырлары, бұзаулары, тоналары, умарталары, қояннары, қос үрдәкләре. Қысқасы бір хожалықта тулы бір фермер хожалығы тупланған дейерсің. Елна-еланда көпле бройлер үрдәкләр алып, оларның бірсінде юғалтмыша үстірелейсін. Ихатабызда ауыл жерінде, ауыл кішілерінде болған бар нәрсе де бар енді біздің, Аллаға шүкір. Ауыл жерінде яшимді бешен кіші нәрсе тұта, бүтінісінде тұтырға тұрышабыз, соғым сыйырларыбыз бар, соғымлықларыбыз бар, бәлекей бұзаулар бола енді. Qozында alabız vaqtında, ürdəgində, broilerlərdə alıb istirəbiz. Tavuk şibişinin sonası da yox indi degəndəy. Onun üstünə turmuş ipləşim umarta yaratapik, umarta bilə şüğüllənə. Qopqalары әллә қаян күзгә ташлана, бизекле шелтәрле итеп эшләнгән койма артында тормыш иптәше белән бергәләп салынган йорт балкып утыра. Диварына уелган язу йортның сафка баскан вакыты. Төгәл 29 ел шушы йортта бәхетле гомер кичерә алар. Ләйсәннең өендә чәчкә гөлләрнең дә исәбе юк. Матурлык яратуы ишек алдындагы һәр нәрсәдән күренә. Тормышта бер-береңне аңлап яшәгәч, мәхәббәт белән яратып яшәгәчтән бар нәрсәне дә булдырасы килә. Булдыргачтан инде ничектер үзеннән үзе бөтенесе дә менә шулай җитешелә инде, эшләнелә, Аллага шөкер. Кышкылыкка бозы койнатмалар белән шоплап тулган. Җиләк җимеш компотлары, салатлар, төрлесеннән маринатланган гөмбәләр, тозлы кыяр помидор банкалары исәбе юк аларның. Өйләрендә чисталык, пөхтәлек. Барысына җитешеп, аш суын да әзерләп, өйне дә тәртиптә тотарга, балалар, оныклар белән дә әвәрә килергә өлгерү өчен бу җирдә яратып һәм яратылып яшәү кирәк диде райондашыбыз. Шулайдыр да, мәхәббәт булганда яшәү дә рәхәт. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исәнемен булыгыз, бездән айрылмагыз.